Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Хәерле сәгатьтә яңа елның беренче эш атнасына аяк бастык. 10 гыйнвар дүшәмбе иртәсендә сезгә уңышлы матур көн телибез. Мин Айзилә Батырханова һәм милли тапшырулар бүлеге иҗат төркеме. Яңа 2022 ел мөселманнар өчен мөһим ел. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы. Шул уңайдан зур чаралар көтелә, ә бик тиздән, ягъни 12 гыйнвар көнне Коръәннең кулъязма мусхафын яза башлаячаклар. Шул турыда тулырак тапшыруыбызның бүгенге кунагы Коръән хафизлар әзерләү үзәге директоры Габдрашид хәзрәт Фәйизов сөйләп үтәр. Әссәламу алейкум, Габдрашид хәзрәт. Ва алейкум ассалам, рахматуллах. Бисмиллах, бисмиллахир-рахманир-рахим. Әйе, һәр мөселманнарның эше менә шулай бисмилла әйтүдән башлана, һәм Аллага шөкер, менә бүгенге тапшыруыбыз да яңа елның беренче чыгарылышы дип әйтергә кирәк, менә шулай матур теләкләрдән бисмилла әйтеп башлана. Менә без инде алдан әйтеп үздек, чынлап та бик зур чаралар көтә безне. Әлбәттә, инде бу ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы, һәм инде менә 12 гыйнвар көнне Коръән мусхафын яза башлаячаклар дип әйттек без. Бу нинди чара һәм аның әһәмияте нәрсәдә икән? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның вакытыннан алып бүгенге көнгә хәтлек Коръән языла иде ул. Яни Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында кайчан Коръән инделә иде. Шул вакытта аның янында булган сахабалар алар кул белән язалар иде аны, чөнки аны сакларга кирәк. Шуңа кул белән язалар иде һәм бүгенге көнгә хәтлек тә инде һәрбер шәһәрдә аны кул белән язалар иде һәм инде бу мөселманнарда шундый матур гадәт булып сакланган. Кул белән язу ул бәрәкәтле, Аллаһ Тәгалә шушы нәрсәдә бәрәкәт бирә, күп яхшылыклар бирә һәрбер халыкка кем шуның белән шөгыльләнә. Менә белүебезчә инде мондый тәҗрибә, ягъни инде кулъязма мусхафны язу тәҗрибәсе дип әйтергә кирәк, ул Сауд Гарәбстанында, Төркиядә, Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә, Марокко, ягъни башка менә шундый ислам дәүләтләрендә инде бар иде, һәм ниһаять ул безнең Казанда да булачак мондый тәҗрибә. Ни өчен менә бу вакытка килеп җиткәч кенә моны эшләргә булдыгыз? Ягъни алданрак булмады икән бу. Сәбәбе нәрсәдә икән? Сәбәбе шунда, чөнки бу бик җаваплы эш. Шулай бит Коръәнне язарга Аллаһ Тәгалә каршында да шуңа күрә инде әзерләнү эшләре бара иде. Яни хаттатта булырга тиеш, яни кем язарга булдыралар, аны да сайладылар, карадылар, кем яхшырак яза, кем язаячак. Һәм шулай инде комиссияда оештырылды, комиссияда да белгечләр булырга тиеш. Аларны да җыеп менә шулай хәтта инде Гарәп илләреннән дә шушы комиссиягә шейхны кертеп, ул да бик зур эш бит. Шуңа күрә әзерләнү эшләре бара иде. Аллага шөкер, менә хәзерге вакытта килеп җиттек. Башларга була. Һәм бу эшкә кем алыначак, беренче булып кем язачак аны? Безнең Рәсәйдәге хаттат, ягъни язучы, ул Ислам университетында укып чыкты. Анда шулай менә шул язу буенча мәркәз бар, кая өйрәтәләр ничек дәрес итеп язарга гарәпчә, ягъни матур итеп, һәм инде аның тәҗрибәсе бар. Ул алабаса шушы эшкә тотыначак, алабаса. Ул безгә язып күрсәтте, ничек яза, матур килеп чыга, һәм инде яхшы булып чыксын, алабаса. Алла бирсә, әйе. Һәм инде менә сөйләү бер хәл, аны бит инде үз күзләрем белән дә күрәсең килә. Безнең тамашачыларыбыз әлеге Коръәннең кулъязма мусхафын кайда һәм ничек күрә алачак? Әлбәттә, ул язып бетерелгәч, күпмедер вакыт үткәч инде аны тираж иттереп, күп иттереп чыгарырга алабаса, күрсәтәләр. Ул булыр һәм оригиналы инде диния нәзарәтендә булачак, алабаса. Фотосында күрсәтәбез, алабаса булыр һәм инде менә шулай тираж иттереп халыкка таратып булыр иншалла. Якынча күпме вакыт алачак әлеге кулъязма мусхафны язу?
Якынча Әйтеп булмый әлегә, әйеме? әйтеп булмый. Хаттаттан yani язучыдан ул ничек яза, аны комиссия кабул итәме, юкмы ул язуны, нинди дә хатага килеп чыкса, әле аны тикшереп карарга кирәк, тулысынча ул бит көһән кечкенә генә китап түгел. Аның 6000-нән артык аятлар, менә шуларны язып бетерергә кирәк, шуларны карап чыгарга кирәк, шуңа вакыт күп үтәчәк. Ләкин Алла бирсә, Аллаһ Тәгалә безгә җиңеллекләр бирсә, яхшылыклар бирсә, шушы эшне тәмамлап бетерербез. Бик яхшы. Аннан соң Габдрәшит әфәнде, менә форсаттан файдаланып, сезнең инде үзәк эшчәнлегенә дә тукталып үтәсе килә. Бу инде әлбәттә Коръән хафизларын әзерләү үзәге без инде әйтеп уздык. Узган ел бер әңгәмәдә сез Татарстан хафизларын борчыган төп мәсьәлә хафизлыкка татарлар арасында яшьләрне җәлеп итү мәсьәләсен атаган идегез. Менә бу проблема уңай якка үзгәрдеме икән? Аварыш бүгенге көндә без инде менә һәр мәчет белән эшлибез, һәр районнар белән эшлибез, мөхтәсиблар белән, һәм аварыш мөхтәсиблар хәзрәтләр дә безне ишетәләр, безнең белән эшлиләр, һәр мәчеттә шушы көһәнне өйрәтү, ягъни балаларга, яшьләргә көһәнне өйрәтү эшләре алып барыла. Һәм нәтиҗәдә без күрәбез, берничә шәкертләр безгә дә керә шушы хафизлар үзәгенә, кайберләре мәдрәсәне тәмамлап, кайберләре үзләренең мәчетләрендә көһәнне укып, өйрәнеп безгә киләләр тәмамларга. Һәм аларга бәйгеләр дә үткәрәләр, көһән бәйгеләре, шунда да халыкка әзәк шушы көһәнне ярату хисләрен дә уятабыз. Аларга шушы бәйгеләр аша. Һәм инде вәгазьләрдә дә һәр хәзрәтләр вәгазьләр сөйли көһән турында, көһәнне ятлау турында. Әкренләп без килеп җитәбез. Менә Алла бирсә, көһән хафизлар, татарлар күбрәк булыр. Менә бәйгеләр турында сүз башладыгыз. Сез узган елда без бик сокланып карап тордык, бик күп бәйгеләр оештырылды. Бу елда Алла бирсә, андый бәйгеләр булыр дип көтәбез инде. Алла бирсә булыр. Менә без кичә генә үткәрдек бер мәчеттә, Казанда бер мәчеттә бәйгене үткәрдек. Балалар өчен берничә мәчеттән җыелдылар. Бик матур узды. Аллага шөкер, менә сокланып карап торабыз. Сабый бала утыра, көһәнне укып кабатлый ул. Яни кайда урамда чабып җирми ул. Начарга эшләми, көһән белән утыра, көһәнне ятап, димәк киләчәктә Алла бирсә, менә шушы бала ул әти-әнисенә дә яхшылык күрсәтә, һәм шулай инде җәмгыятьтә дә файдалы кеше була Алла бирсә. Һәм инде Алла бирсә, без гомумән рәвештә безнең республикада зур бәйгене үткәрәбез. Алла бирсә, шулай инде районнарда да үткәрелә. Һәм бер зур бәйгене Алла бирсә, көһән хафизларны җыеп, көһәнне матур итеп укучыларны җыеп, чөнки без бит инде һәр менә татар макамы турында сөйлибез, шулай бит инде менә ул элек-электән килә, безнең халыкта көһәнне үзенчәлекле уку булган иде, хәзерге вакытта без аны торгызабыз. Шуңа күрә татар макамы буенча да булган шәһәрләр Алла бирсә, һәм инде бәйгеләр дә булган. Шулай итеп, менә бәйгеләрне әзерлибез Алла бирсә. Темабызга әйләнеп кайтсак, инде без алдан әйткәнебезчә, 2022 ел мөселман дөньясы өчен әлбәттә ул бик мөһим ел. Ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы һәм әлеге ел менә шушы зур тантаналы чарага әзерлек эше ничек бара сезнең үзәктә? Без шулай инде менә әзерләнәбез, әлбәттә. Сентябрьдә без конференция үткәргән идек. Һәм Алла бирсә, ул безнең дәвамы һәр елны без конференция үткәрәбез. Коръән фәннәре буенча конференция. Һәм инде шулай инде бәйгеләр, мәдрәсәләр арасында бәйгеләр үткәрәбез. Һәм шулай инде фәнни язмаларда әзерлибез, язабыз, чөнки көһән хафизлар, алар көһәнне яхшы итеп беләләр бит инде, тулысынча беләләр, һәм шулай инде аңлатып бирә алалар. Шулай фәнни язмаларда инде без әзерлибез, әкренләп, шулай аларда күз күрәбез, аларны күрәбез, чыгарабыз, Алла бирсә тәкъдим итәбез. Барысы да уңышлы булсын. Бик зур рәхмәт, Габдрәшит хәзрәт, бүгенге иртәгезне менә шулай бисмилла итеп безнең белән башлаганыгыз өчен. Сезгә
уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт бик зур. Коръән безгә Аллаһы Тәгалә тарафыннан ингән төп бүләк, тормыш энциклопедиясе. Аннан яшәештең һәр өлкәсенә кагылышлы сорауларга җавап табарга була. Төрле ил галимнәре Коръәндә язылганның шулкадәр камил булуын исбатлап килә. Ислам йолаларының берсе ир балаларны сөннәткә утыртуны хәзерге вакытта бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы хуплый. Медицина күзлегеннән караганда аның файдасы нәрсәдә? Бу турыда табиб Илдус Лутфуллин сөйләр. Әтенләр еш кына киңәш дип сорый, кирәкме ул юкмы? Беренче яктан, әлбәттә, медицина белән бәйле, авыру белән бәйле процедура бар. Анысы башка, ә менә дини яктан чыгып караганда, йола ягыннан чыгып караганда традиция дип уйласак моны, бу башка сорау. Бу сорауга фәнни яктан бирелгән җавап бар. Бирелгән җавап бар, чөнки бу йола белән генә бәйле түгел, бу ниндидер моның фәнни нигезе бар. Бу нәрсә белән бәйле, чөнки Америка Кушма Штатларында бу процедура бик популяр. Бу күп кеше өчен бу ниндидер бер шундый билгеле нәрсә түгел, ләкин Америкада 60%-тан алып 80%-ка чаклы ир-атлар бу процедура аша үткән бәләкәй чагында. Мин үзем Америкада роддомга барганда, менә шул ир балаларны икенче көнендә үк сөннәткә утырта торган шундый бер бик кызык өстәл күрдем. Ул Американың һәр роддомында да бар. Шуның өчен Америкада бу статистика ягыннан саналган, файдалы юк микән өйрәнелгән. Бу фәнни эзләнүләрнең результаты мондый. Сөннәткә утырту, медицина теле буенча циркумцизия дип аталган бит. Ул бик артык супер файдалы нидер процедура булмаса да, барыбер бала сәламәтлеге өчен файдалы. Сөннәткә утырту, циркумцизия аша үткән балалар, алар силек юлларының инфекцияләре белән сирәгрәк авырый. Һәм зур үскәч, алар венерик авырулар белән шулай сирәгрәк авырый. Бу бик зур процент түгел, моны ниндидер алар бөтенләй бу авырулар белән авырмый дип әйтергә дөрес түгел. Ләкин ниндидер бер процентка әзрәк авырыйлар. Шуның өчен медицина күзгенә чыгып караганда бу процедураны исбатланган, кирәкле дип әйтергә була. Ләкин официаль яктан безнең җавап мондый булырга тиеш. Процедураның медицина ягыннан файдалы яклары бар, кирәкме юк микәнлеген гаилә үзе сайлап әйтергә тиеш, үзе карар биреп әйтергә тиеш. Шуны әйтергә кирәк, бу процедура бөтен илләрдә дә булай хупланмый. Мәсәлән, Америкада ул хуплана, океанның бу ягында, Европада бу процедура хупланмый. Ләкин бу медицина күзлегеннән чыгып түгел, кеше хукуклары, кеше хаклары күзлегеннән чыгып. Без баланы сөннәткә утыртабыз икән, без аның хакларын, без аның кеше хукукларын бозабыз дип санала бу Авропа илләрендә. Бездә бу мондый сораулар безнең өчен бик актуаль түгелдер дә инде. Ләкин шулай булса да без әтәнләргә процедура файдалы, ләкин ясарга кирәкме юкмы икәнлеген үзегез уйлап карар кылыгыз дип әйтәбез. Процедура бала зуррак үскән саен начаррак кичерелә. Моны урологлар бик әйбәт белә. Шуның өчен аның ниндидер бер менә вакыт ягыннан ниндидер бер шикләнмәсе юк. Әйткәнемчә, Америка Кушма Штатларында бу сәламәт булып туган балаларга роддомда ук ясала. Шуның өчен аның ниндидер бер шикләнмәсе юк. Бу беренче, икенче, өченче көннәрдән алып ук, әгәр дә бала сәламәт икән, сәламәт булуы шарт бит. Сәламәт икән, бик бәләкәй балага да ясала ала. Менә бу сөннәткә утырту белән бәйле бик күп мифлар бар. Ниндидер бер аерым елда ясарга, аерым ел вакыты булырга тиеш, тауык күкәй салган ел, тауык күкәй салмаган ел. Буларның берсенә дә ышанырга кирәк түгел, булар берсе дөрес түгел. Ул елның вакытына да карамый, аны нинди показания бар икән, шул вакытта ясарга кирәк. Мин белгәнчә, дин ягыннан да булар бик хупланмый, булар храфат дип санала, храфат суеверие. Булар дөрес түгел, шуның өчен сөннәткә утыртыр өчен ниндидер аерым бер вакыт көтеп торырга кирәк түгел. Озын еллардан соң һәрберебез яңа максатлар, изге ниятләр белән эшкә керештек. Һәр башлангычыгызда уңышлар юлдаш булсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз.
Eski heykel bulup balkıp tıra Kazan urdasında manara İl yazmış halk yazmışlara Könüllerde kalmadı yanlara Ötken